Милли музейда тамға. Халыкара башкорт милли киеме осталары конкурсының күргәзмәсе асылды. Милли кием буенча конкурсы былтыр беренче тапкыр оештырылды. Күргәзмәдә еңүчеләрнең эшләре урын алган. Уны асу тантанаһында икенче конкурска старт бирелде. Халкыбыз тарихын сагылдырган бәйге турында хәбәрчебез Рәмилә Исмәгыйлова язмаһы. Роза Юлдашбаевала был күлдәктәрде тегү тап ошындай бер күргәзмәлә барлыкка килә. Салават ательеһендә эшләгән рәссам-дизайнерда Балакатай районынан килгән осталарның милли кием өлгеләрен заманса стильгә күсереп тегү турында хыял туа. Бер елдан улар эш башлай. Сәскәләр сигелгән матур күлдәктәр коллекцияһы менән ул тамга конкурсында йиңгән. Артабанғы хыялы коллекцияны күпләп тегүдә оештыру. Хатта сит илгә сыгару уе ла юк түгел. Эскизләрдә мин эшләнем. Бүрәтләрді мен эшләнем, төстәрді, мөлиналарды, Данилович мен товардарды, аның машинасы бар бит инде, ол мені йөрітті. Хайлап алып, аның мастерскойы бар театрган орына. Ир-егеттердің күлдәге тимердән, шулай кулдан эшләнгән. Тимер күлдәкле башкорт яугиры 15-16 булаттарга карай. Уның укхадагы, бысагы, кылысы, айбалтаһы һәм калканы бар. Авторы Роберт Хамидуллин был ижады эше менән конкурста шулай ук беренче урын алган. Тамга халыкара башкорт милли киеме осталары конкурсында 256 кеше катнашкан. Жюри улар ебәргән 1000 эште караган. Баһалама комиссия агзалары Рәсәй калаларыннан, хатта Германия, Грузиянан да бар. Алексей Борисович Лобанов дигән ул дизайнер инде, ул билдәле Грузиялы гына түгел, бөтә дөньяла ул безнең башкорт киемнәрен караганда уның шул хәтлем исе китте. Мин бандай матур, бай, шундай матур киемде бер касанда күргәнем булманы. Ул шул хәтлем зауыклы, шул хәтлем матур. Күргәзмәлә башкорт милли бидәүсе номинацияһы еңүчеләренең эшләре лә урын алган. Бөтен номинациялар арасында балаларның милли киеме буенча гына тәкъдимнәр азрак булган. Бүген күргәзмәлә без икенче тамга конкурсына старт бирдек һәм дә шулай ук безнең осталар күп итеп актив катнашыр һәм дә күп эшләр тапшырыр дип өметләнәбез. Гран-при ияһенә 300 000 сум бүләк ителәсәк тә оештыручылар. Конкурста катнашырга теләүчеләрдән мартта гаризалар кабул ителә башлай. Күргәзмә музейда 28 февральгәсә инү бушлай. Сәхнә киеме менән этнографик киемде бутамаска, был өлкәлә белемен арттырырга теләүчеләр өчен аяда гына тиклем милли кием тегү буенча бушлай осталык дәресләре оештырыла. Рәмилә Исмәгыйлова, Азат Ишбулатов, Родион Матвеев, Яңалыктар, Өфе.